Ой дәвамында без калебебезне чист тартырга, күбрәк изге гамәлләр кылырга тырыштык. Мөселман туганнарыбыз белән күркәм ифтар мәҗлесләрендә очраштык. Ифтар изге айда күркәм күренешләрнең берсе. Көн дәвамында ризыктан өзелеп торган организмга бәйрәм ясаудан тыш юмартлыкка, бердәмлеккә дә бер мисал ул. Бу изге айда республикабызның мөхтәрәм ханымнарын ашы остасы Резидә Хөсәенова да бергә җыйды. Bu iftar мәҗлесен үткәргәннән соң күңел ничектер тынычланып китә. Шуның кадәр җанга рәхәтлек бирә, менә әйтеп аңлата алмыйм. Мин инде бу ураза айын көтеп алам. Без элек-электән әниләр вакытында, әтиләр вакытында, элек бит менә без шул мөхиттә үскән кешеләр. Әниләр ураза башланыр алдыннан 1-2 ай элек муллага әйтеп куя иделәр. Бездә авыз ачтырырга дип инде. Алдан язылып куймасаң, урын җитми иде авылда. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадис шәрифендә кемдә кем ураза тотучыга ифтар мәҗлесе үткәрә, ул ризыкландырган һәммә кешенең ураза савабы авыз ачтырган кешегә дә языла диелгән. Күңелемә рәхәт. Мин бу уразаны инде ничә ел рәттән без иптәшем белән бергә тота идек, бергә сахар ашы идек, бергә ифтар кыла торган идек. Менә шул балаларым да тоталар, Алланың рәхмәте яусын. Ике улым да тота. Кечкенә кызларым да мәчеткә йөри, шунысы да сөендерә бит әле. Кичә кайттылар да ял көнендә. Дәвәни 4 рәкъгать намаз укып кайттык диделәр мәчеттән. Менә шуңа күрә балаларга без бит инде идә тәрбия бирәбез. Балалар урам тәрбияли дибез, әлбәттә урам тәрбияләми, әти-әни тәрбияли. Килгән кунаклар Коръән аятлары тыңлады. Абыстайларның күркәм мәгънәле вәгазен ишетте. Мондый чараларда тәмле ризык белән генә түгел, рухи ризык белән дә тукланасың. Матур иттереп вәгазь укылды, матур иттереп дугалар кылдылар. Һәм шул ук вакытта мөнәҗәт укылды. Ул бит безнең мөнәҗәтләр истә калган. Әниләр безне бүген кадер кичәсе диеп һәр көнне мөнәҗәт тыңларга бара иделәр. Ул вакытларда мин кечкенә вакытта мәчет юк иде. Өйдә укый иделәр иде мәчетне. Менә без шулай мәчеткә йөреп, шуларны күреп үскән балалар. Ураза вакытында әле шунсы да бар бит. Мәктәптә без ураза икәнебезне белсә, укытыш апа безгә йод дип ниндидер кечкенә таблетка авызыбызга каптыра иделәр. Ураза тотарга да бит безгә ул вакытта булмады. Хәзер бит бөтен әйбер бар. Аллага шөкер. Өстәл артында утырганнар бер-берсен котлап, матур теләкләр телиләр, мөнәҗәтләр җырлыйлар. Бер өстәл артында алый яшьтәге ханымнар белән бер рәттән яшь кызлар, балалар да бик күп. Алар исә гырыф-гадәт йолаларны күреп белеп үсә, ирәнә. Аллаһы Тәгалә тоткан уразаларыбызны, укыган намазларыбызны кабуллардан кылып, һәр барчагызга да киләсе Рамазаннарны да шулай бердәм каршыларга язсын иде.